Afuk мәктәптән төшләр үзәге ачык ишекләр көне үткәрде. Үзәктә эшләүче берләшмәләр белән балалар һәм аларның әти-әниләре якыннан танышты. Кызлар кул эшләре белән кызыксынлы егетләрне техник модельләштерү түгәрәге җәлеп итте. Әти-әниләр үзләре өчен балаларның яңа сәләтләрен ачты. Башка елларны инде без мәктәптәге балаларны экскурсия итеп чакырган идек. Бу елны инде бер көндә генә җимакчы булдык. Әлеге чарада бик күп ата-ана һәм балалар килде. Балаларга һәм ата-аналарга ошый. Безнең инде бу елны экскурсия гына түгел, мастер-класслар да үтә. Балалар үзләре эшләп карыйлар. Узган уку елында Афук үзәгенә 259 бала йөргән, берләшмәләр саны 8. Иң популяр авиамодельләштерү түгәрәге. Балалар үзләре линейка, карандаш тотып, үлчәмне үлчәп, сызып, трафареттан бирелгән макетны төшереп, самолетмы ул, машинамы ул, ракетамы ул, шуларны ясап, үзләренең өйләренә мотор итеп алып кайтып күрсәтү. Шундый мотор җир да ясалган самолетлар, мин даже ясыйсым килә, самолетлар. Комбайннар бар. Мин беренче класска барам. Сентябрьдә инде укырга, минем дустым Эмир бар. Мин монда башта йөргән идем инде, хәзер йөрмим. Нигә йөрисең? Белмим, аның хәтта башладым да, мине потом йөрисем килми башлады, ничәйтергә инде. Интереслар бетте дә инде. Менә хәзер экскурсиягә шадымсың? Әйе, шады, монда күпме яңалыклар да үзгәргәннәр инде. Киләсе уку елында яңа юнәлешләр дә тәкъдим ителә. Кызларны чигү, тегү, бәйләү кебек кул эшләренә өйрәтергә җыеналар. Журналистика түгәрәге ачыла. Quest Kids берләшмәсе балалар өчен акыллы уеннар тәкъдим итә. Берләшмәләрнең түләүсез булуын да әйтергә кирәк. Римма Авзалова, Динар Бенхаҗев, Мөслим телевидениесе.